Бу көнне ветеран янына Бердем Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлеге җитәкчесе Сәвия Хәбирова җитәкчелегендәге делегация килде. Партияның 3нче башлангыч оешмасы секретаре, район башкарма комитетының социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова, район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яппаров, партияның Яшь гвардия хәрәкәте җитәкчесе Ойсул Мадьярова һәм лицейның алдынгы укучылары Миңнемөхәммәт ага Халиуллин белән бик күңелле очрашу үткәрделәр. Бу акцияны үткәрүнең максаты беренчесендә менә сугыш ветераннары бүгенге көндә исән сугыш ветераннарын искә алу. Икенчесе менә шушы сугыш ветераннары күргәннәрне балаларга җиткерү. Бу инде бер тәрбияви момент булып тора балалар өчен. Безнең районда, Мөслим районында 7 генә ветеран калды. Без бүген шуның берсенә Мәләтаумак авылына килдек. Шундай мөмкинлек булган өчен мин бик шат, чөнки мине кызыксындыра торган сорауларга мин җавап ала алам. Кунаклар ветеран белән җылы әңгәмә кырдылар. Аннан сугышта һәм сугыштан соң чорда күргәннәре хакында сораштылар. Очрашу ахырында күчтәнешләр тапшырдылар. Миңнемөхәммәт ага елларның тыныч булуын, күкләребезнең аяз булуын теләп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.